Қобат жай жейті. Қыш гриппынан нишік соқланырға, қоз бәпкелері шебішлер сотып алғанда нәрселерге ойырушы иқтибар едерге. Хожасыз әтлер проблемасын жайға салу юллары нендей. Құллану базарын сифатлы ошамлықлар білән тәмин етуді республикада Меркурий системасы нишік құлланыла. Татарстан радиосының шираттағы ертәнгі турыдан туры эфирі шушы шетіреклі сұрауларға бағышланды. Россия ауыл хожалығы күзетшілігі идарәсінің дәулет ветеринарий бөлігі жетекшісі Идрис Гатин тыңлаушыларға кеңешлерін берді. Біз де студия қонағының телевизор қараушыларыны қызықсындырған һәм боршыған қайбір сұрауларға жауап беруін сұрадық. Идрис Медарисович, хайырлы ерте. Исәнмесез. Қыш гриппі таралудан соқлану үшін нәрселер кеңеш итәр идегіз? Яз жетті белән безнең зылаяктан кышлар кайта. Алар безне төрле авырулар алып кайтырга мөмкиннәр. Шуңа күрә бигрәк тә яз җитү белән авыл халкы, авылда торган, хәзер соңгы вакытларда авылда торган гына түгел, бакчаларда да төрле кошлар, каз бәпкәләре, үрдәкләр, күркәләр һәм башка төрле кошлар, кош бәпкәләре алып үстерәләр. Иң беренче таләп булыр шул, ул кайдан ала, кемнән сатып алу. Чөнки күпчел вакытта мин инде теге үткән еллар буенча әйтәсем килә, машинадан сатып йөрүчеләр, алып сатарлардан зинһар өчен алмагыз. Алган дәвердә дә документын карарга кирәк. Иң беренче ветеринар таләпләре буенча безнең ветеринар сапар документ дибез инде, ул Меркурий аша оформить ителә. Шуны таләп итәргә кирәк. Аннан соң автомашина номерларын, кем ул, нинди кеше, кайдан, кайсы регионнан, бигрәк тә безнең инде соңгы елларда Чувашиядән алып китерүчеләр, алып сатучылар күп булды. Маридан һәм башка төбәкләрдән. Шулар аркасында безнең былтыр да 18 елда бигрәк тә 6 районда, 6 муниципаль районда шушы күп кенә авыл халкының кышлары шушы высокопатогенный грипп дибез инде, шуның аркасында югалтулар кичерделәр. Сезнең белгечләр нинди тикшерү рейдларына чыга? Без бүтән фабрикаларны, зурмы, кичкенәме, крестьянск фермер хуҗалыкларын, аннан соң эшмәкәрләрне, индивидуальный предпринимательләр кемнәр бүген тота кошларны күп күләмдәме, аз күләмдә, нинди генә кош тотса да, казмы, үрдәкме, тавыкмы, күкәй сала торган тавыкмы, күркәме һәм башка кошларны тоткан һәрбер хуҗалыкны юридик хуҗалыкларны да тикшерү үткәрәбез внеплановый. Бу инде 104-нче приказ буенча авыл хуҗалыгы министрлыгының 2006 елдан бирле ул. Аның үтәлешен, аны ничек алар үтиләр, без тикшерәбез. Шулай ук кемнәр сату алу итә. Кош ул инде кошларның ите беләнме, или аның деликатеслары белән, аның катнашмаларын ясалган ризыклары беләнме, аларны да бу инде торговый точкалар дибез, сатучыларны да һәр вакытта без даими тикшереп торабыз. Татарстанда Меркурий системасы ничек эшли? Меркурий аша һәрбер сатучы, алучы продукцияны безнең контрольный продукцияга керә инде. Ит продукцияләре, сөт продукцияләре, азык, катнашма азыклар һәм башка менә кулланышта булган һәрбер продукция Меркурий аша оформление итәргә тиеш. Анда Меркурий ул шундый система дибез инде, электронный, бүтән кеше аны күрә. Бу дистрибьютордан башлап кулланучыга кадәрле булган араны күрсәтеп турсын өчен һәм нинди продукцияны ясалган, аның серия каян чыга, благополучие дибез инде, местности, нинди местностьтан чыга, кем җитештерә, сырья кайдан килгән, күләме җитәме, аннан соң шул җитештергән продукцияның сорыгы чыкмаганмы, зур таләпкә, шуның иң зур таләпләрнең берсе. Аннан лаборатория үткәрелгән тикшерүләр һәрберсе Меркурийда теркәлә. Хужасыз этләр проблемасын җайга салу өчен нәрсәләр тәкъдим итәсез? Бик авыр мәсьәлә бу, чөнки күпчелек
бар инде шундый очраклар, күп кешене, балаларны бигрәк тә беренче чиратта балаларга алар ташланалар. Моны районнарда булган хөкүмәт башлыклары, хакимият башлыкларына беренче карата инде аларга приют оештыру таләп ителердер. Бу мәсьәләне чишү юлы алар үзләре генә чишеп бетерәлмиләр. Волонтерлар да безнең республикада бар районнар, мин аларны атап әйтмим, бар кайбер районнар алга киткән районнар бар бу мәсьәлә буенча. Алар инде күптән шөгыльләнәләр, приютлар оештырдылар. Анда волонтерлар белән берлектә субъектларны алып кайталар. Һәм шушында иң беренче ветеринар берләшмәләре, белгечләре белән һәрбер районда алар безнең бар. Алар аны вакцинация ясыйлар, кытыру чиренә каршы күзәтү астына алалар һәм стерилизация үткәрәләр. Бар очраклар каян алганнар шушында кире кайтарып та куялар. Телевизор караучылар көнүзәк сораулар белән сезгә ничек мөрәҗәгать итә ала? Безнең бар сайт бар инде, бар интернет приемный. Безнең телефоннар инде 570 0820 бу приемныйда. Безнең отделның телефоннары 277 65 43 277 52 79. Минем үземнең бүлмәдәге телефон инде 278 93 53. Без һәр вакытта үзебездән килгәнчә ярдәм итәргә тырышабыз. Мөрәҗәгать итәргә мөмкин һәр вакытта. Идрис Мөдәрисович, әңгәмә өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең бүгенге кунагы Россия авыл хуҗалыгы күзәтчелеге идарәсенең дәүләт ветеринария бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин иде.